أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Muhtaram gaziz qardaşlarım, biz o'zimizning tafsir darslarimizni davom etamiz. Muhtaram gaziz qardaşlarım, bugün biz sizin bilan zilzala, ya'ni yer titrevi surasini o'rganishamiz. Bismillahirrahmanirrahim. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Bu sura Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ge Medine şehrinde indi. Bu sura 8 ayetten tura. Bunda Allah subhanahu ve taala yer titrevi turunda, kıyamet ahvallari turunda, anın qorqinishli turunda bizga söyley. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbimiz subhanahu ve taala ayta: İza zulzilatil ardu zilzalaha. Agar da yer o'zining silkinuvi ila silkindirilsa dedi. Bu sura bizga qo'rqinish, qiyomat oldindan bo'lgan yer titrevi turunda söyleydir. Bu qiyomat saati yetib turunda bir alamat bo'lur. Bu dunyoning jimirla boshlagan vaqti bo'lur. Bu qiyomatning keluvi turunda bir xabar bo'lur. Ham har bir tovushdan, har bir bir harakatdan zo'r qo'rqinish bir tovush yangirar. Kishi shul tovushdan qo'rqir, hatto ol kunni aytirga kerak tog'larda shashilib bitir. Ve akhrajatil ardu asqalaha deb Allah Teala ikinci oyatında bizga aytadi. Ve ol yer o'zining ishindagi o'liklarni, yeklarni, xazinalarini chiqara qiyomat kunida. Mana shul vaqtda qiyomat tag'inda yaqinayır. Ya'ni yer titrevi shul qadar kuchli bo'lurki jamoat, mana yer ostida yotgan bütün meyitler, o'liklar, xazinalar tishqa chiqar ekan. Ham bu bek kuchli titrev, qo'rqinish titrev bo'lurki, kishi shul vaqtda aytar ekan: "Va qalal insanu ma laha." Ham kishi shul vaqtda aytar: "Ne bo'ldi bu yerga?" deb. Ya'ni qo'rquvundan, qaya barga o'rin tabalmavundan kishi aptirab
җиргә карап әйтер, нинди көчле тетрәү бу? Ни булды бу җиргә дип куркуыннан, аптыравыннан сорар икән. Шуннан соң Раббыбыз Субханаһу ва Тааля әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Бу инде җәмәгать 4-нче аят. Яума изин тухаддису ахбараха. Шул көндә, ягъни кыямәт җитәсе көндә җир үзенең өстендә эшләгән эшләрдән хәбәр бирер. Ягъни җир хәбәр бирер һәр нәрсә хакында. Qala al-insanu ma laha дигәннән соң Аллаһ Таала җавап итеп әйтер: Яума изин тухаддису ахбараха би анна раббака ауха лаха. Ягъни җир һәр хәбәрен бирер, чөнки Аллаһ Субханаһу ва Тааля хакыйкатьтә аңа сөйлә дип әмер иткән булыр. Әйтергә кирәк, бу куркыныч көндә җир йөзе бөтен хәбәрне кешегә ашып күрсәтер. Ягъни нинди гамәл кылуы турында, бу җир йөзендә нәрсә эшләп йөргәне турында, начар гамәлләре хакында да, яхшы гамәлләре хакында да, кешеләр гомумән ничек яшәгәннәре хакында да, һәм кабахат гамәлләре хакында да искә төшерер. Чөнки Аллаһ Таала аңа сөйләргә әмер кылыр. Әлбәттә, күп кеше аптырап сорарга мөмкин, ничек инде җир сөйләргә мөмкин, бит җир ул бер җәмәгать, ягъни сөйли алмый, ул бер катылык, кара җир, аның теле юк, ул бит тире түгел дип әйтүчеләр бихисап. Әмма Аллаһ Субханаһу ва Тааля аля кулли шайин кадир, һәр нәрсәгә кадир иясе. Кыямәт көнендә Аллаһ Субханаһу ва Тааля кешене китерер үз каршына һәм әйтер: Ал-яума нахтиму аля афвахихим ва тукалlimuna aydihim ва ташһаду арҗулуһум бима кану яксибун. Ул көнне кеше Аллаһ Тааляга, хәтта кыямәт көнендә дә Аллаһ Тааляга ялган сөйләргә тырышыр. Кыямәт көнендә дөрес әйтмәскә тырыша. Әмма ләкин кыямәт көнендә Раббысы каршына баскач, Аллаһ Тааля әйтер: без ул көнне аның авызын хәтем кылырбыз, ягъни каплап куербыз, авызы сөйләми. Нәрсә сөйли? Тукалlimuna aydihim, куллары сөйли. Ва ташһаду арҗулуһум, аяклары сөйли. Шахадат бирер. Бима кану яксибун, кылган гамәлләре хакында да. Шуңа күрә Аллаһ Субханаһу ва Тааля әгәр дә тели икән, җирдә сөйләячәк һәр булган гамәл турында. Җир йөзендә булган бөтен хәлләр турында, тарих турында, ягъни тарихны сөйли, ягъни кеше ничек яшәгән, нәрсә булган, нинди хәлгә төшкән, ни өчен гөнаһ эшләгән, нинди гөнаһлар эшләгән, нинди кабахатлык эшләгән, җир йөзендә яшәгәндә нәрсәләр эшләгән, һәр нәрсә турында да җир ул көнне хәбәр бирер. Ни өчен? Би анна раббака ауха лаха, чөнки синең Раббың җиргә сөйләргә кушты диде. Аңа әйтергә кушты диде. Алдагы аят җәмәгать, Раббыбыз Субханаһу ва Тааля әйтә: Яума изин ясдуру ан-насу аштата лиярау аъмалахум. Менә әйтергә кирәк, кыямәт көнендә дә Аллаһ Субханаһу ва Тааля менә бүген көндә видеога төшерәләр, яздыралар һәм башкалар. Һәм инде кешенең бөтен гамәле хакында бүген көндә яздырып яки сөйләгәнен күрсәтеп тә була. Ул безне гаҗәпләндерми. Элек, мәсәлән, аның турында бер 30-20, бәлки тагын да 50 ел элек сөйләгән булсалар, менә шушындый галәмәт булыр әле, телефоннар булыр яки
диктофонлар булыр, видео камералар булыр, һәм сине яздырачаклар, һәм син үзеңне дә күрә алырсың шунда. Әлбәттә, ахмаклык дип әйтер идек. Менә Аллаһ Субханаһу ва Тааля менә шушы технологиялар белән безгә күрсәтә, безне ул да яздырып бара. Фәрештәләребез, ике якта ике фәрештәләребез бар. Ул фәрештәләр безне яздырып баралар. Кыямәт көнендә аларга җавап бирәсебез бар. Алар кыямәт көнендә менә шушы ике фәрештә, ун яктагы фәрештә яза гынах, хәерсез гынах гамәлләребезне. Һәм менә шушы фәрештәләр кыямәт көнендә конвойга әйләнерләр. Һәм алар Аллаһ Тааля янына безне китереп куйырлар гамәл дәфтәрләребез белән. Менә кыямәт көнендә дә бәлки безгә дә шушындай зур экран куйырлар, видеодан күрсәтерләр нәрсә эшләп ятканың хакында. Шуңа күрә беренче чиратта ниндидер бер гамәл кылыр алдыннан 100 тапкыр уйларга кирәк. Теге яки бу гынахны эшләр алдыннан. Һәм аятны искә төшерергә кирәк һәр вакытта да. Менә шушы сүрәне искә төшерергә кирәк. Аллаһ каршында җавап бирәсебез бар хакында искә төшерергә кирәк. Әлем я'лам би анна Аллаһ яра. Әллә кеше Аллаһ Тааля әйтә, әллә кеше белмиме? Аллаһ аны күреп торганы хакында ди. Шуннан соң Аллаһ Субханаһу ва Тааля нәрсә ди? Yawma izin yasturun nasu ashtata. Lakin mana şuşu ayetke istep Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayta tahaffazu minel ard fahiye ummukum. Jirigizni terbiyelegiz. Jirigizni qoragız. Ayya. Ve innehu leysa min ahadin amilin aleyha khayran aw sharran illa ve hiye mukhbiratun bih. Jirge qarata bulgan münasebetinizni yaxşıraytığız, çünki ul sizin anağız. Biz şundan şıqdıq cemaat, şunga kiri qaytırбыз. Hem indi kıyamet günündə ul sizin haqığızda xəbərdar bulur dedi. Hayırlı əməllər bolsa ul yaxşı hayırsız günah əməllər bolsa da kıyamet günündə ul sizge qarşı yaki sizni yaqlab xəbərdar bulur dedi. Bu hadisni elbette Tabarani rivayet itemine koy vakit Tatar halkında da bizde ayteler jir anabız deyip, şundan da bu hadiske negizlengen söz ana hayırlı muamelede bulağız. Tilesakaya mesela hacetinizi ütemegiz. Tilesakaya tilesenese silemegiz. Jir istinde fesatlı günah taratmağız. Ana hürmet bilen qarağız. O sizin anağız bitti. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yawma izin yasdurun nasu ashtata li yuraw a'malahum. Ul künne dedi Allah Subhanahu wa Taala, yani bu muhterem aziz kardeşlerim 6. ayet. Ul künde kişiler kabirlerinden kubarılıp hisab jirine, amellerine göre türlü firqalarga bölünüp barırlar. Bunda aytırga kirek, ul künne kişiler türlü firqaga bölünüp Allah karşına barırlar hem dünyada kılgan amellerin cezasını kurmak işindir. Kıyamet gününde Allah Teala kişilerge alarının amellerin kursatir işin, alar türküm Rabbisine barırlar. Şu günü kıyamet gününde, hisap gününde hem mana bu cemaat aytgan bitinde Allah Subhanahu wa Taala firqalarga bölünüp. Nindi firqalar? Galimler aytırlar, alar iki türlü firqa. Birisi aşqiya, ikincisi suada deb ataladi. Yani baxtlilar, Allah Taala'nın baxtli qulları, qutulgan bendeler, cehennem otundan, Allah'ın gazabından qutulgan bendeler hem ve suada aşqiya, yani baxtsizler türkümü. Yani alar Allah'ın rahmetinden mahrum kalganlar, alar cehennem ahlinden. Allah Teala özü saklasın. Allah Teala ikinci bir ayette ayta, "Fariqun fil cenneti ve fariqun fis sa'ir." Kaybirleri aların cehennemge barırlar, kaybirleri aların cennetke barırlar dedi. Şundan sonra Allah Subhanahu wa Taala ayta, "Femen ya'mal misqala zerratin hayran yara." Şu kinde tuzan bir hattikkine yaxşılık kılgan bulsa, ol anın ecrin ya cezasını görür dedi.
Әгәр дә син кичкенә генә бер тиен акча садака бергәнсең икән, ятимнең башыннан гына сыйпап кына матур сүз әйткәнсең икән, син аны кыямәт көнендә шиксез күрәчәксең. Уйламагыз теге кичкенә генә гамәл дип. Кичкенә генә гамәл эшендә Адәм баласы кыямәт көнендә әҗр савабын күрер. Шушы кичкенә генә гамәл аркасында да ул әлбәттә котылу юлын табырга мөмкин. Чөнки беләбез Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламның хадисләреннән бер кеше эткә су биргән өчен генә җәннәтле булды. Эткә су биргән өчен генә. Бер кеше, бер хатын инде мәшенә камап куйган өчен генә, шушы мәше азапланып шушы камалган хәлдә үлә, шуның өчен генә җәһәннәмгә китә. Уйламагыз ул кичкенә генә гамәл дип. Юк, җәмәгать. Шушы мәшегә хәтта тузан бер хәтлек булган бөҗәкне дә рәнҗетсәк, аның өчен җавап бирәчәкбез. Әгәр дә шушы хәтта бөҗәкне дә яки мәшене дә саклап калсак, аңа су бирә торган булсак, эт булсын анда, шуның өчен генә җәннәтле булу безгә мөмкинчелек бирелгән. Шуңа күрә ул кичкенә гамәл, ул зур гамәл түгел. Бөтенесе Аллаһ каршында яхшы, изге гамәлләр булып санала. Әлбәттә, әгәр дә теге яки бу бөҗәкләр, анда шибеннәр булырга мөмкин, анда йылан анда булырга мөмкин. Һәм башкалар, әгәр дә безгә зарар китерә торган булсалар, әлбәттә безгә аларны үтерергә дә мөмкин. Ләкин алар зарар китерми икән, тимәскә кирәк. Һәм инде соңгы аят. Раббыбыз Субханаһу ва Тааля әйтә: "Ва ман яъмал мисқала зарратин шарран яра." Һәм инде берәү тузан бер хәтлек кенә гынах эшләсә, аның җәзасын күрер. Бу инде без аның турында әйтеп киттек. Кыямәт көнендә бөтенесе дә тышка чыгачак. Нәрсә син яшердең? Нәрсә син ашып сөйләдең? Күңелеңдәге булган нәрсәләрне Аллаһ Тәгалә һәрберсен күрсәтәчәк. Әгәр дә син кардашыңны рәнҗеткәнсең икән, әгәр дә син кардашыңны бөтен кеше каршысында мәсхәрә кылгансың икән, Аллаһ Тәгалә кыямәт көнендә бөтен кеше каршысында, миллиардлаган халык каршысында сине мәсхәрә кылачак. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Ман сатарал муъмин сатараху Аллаһу яумал кыяма." Әгәр дә без берәр муъмин кардашыбызның гынахсын яшерсәк, сөйләмәсәк аның турында, Аллаһ Тәгалә кыямәт көндә безнең гынахларыбызны яшерер диде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Шуңа күрә менә җәза, кыямәт көне, менә бу сүрә безгә бер дәрес, искә төшерер өчен, нәфсебезне тыеп калыр өчен. Кай вакыт менә җаныбыз, нәфсебез гынахка этәрә, менә шул вакытта Коръәнне ачып, шушы сүрәне укырга кирәк. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Үкенеч булсын шул кешегә Коръәнне укып та аның өстендә фикерләмәсә" диде. Аллаһ Тәгалә үзе дә Коръәндә әйтте: "Афала ятадаббаруна ал-Qur'ан ам ала кулубин акфалуха." Әллә алар Коръән укыганда аның өстендә фикерләмиләрме? Әллә аларның каләпләрендә изаклармы диде. Аллаһ Тәгалә шул сөйләгәннәр белән гамәл кылырга язса иде. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.